Син юк идең. Кемдер сине бу дөньяга җибәрде. Син үзең сайламадың, малаймы, кызмы булырга. Син үзең сайламадың үзеңнең әтиеңне һәм әниеңне. Син сайламадың туачак шәһәрне. Син сайламадың туганда минем апам булсын әле дип. Туганда минем абыем булсын әле дип. Син аны сайламадың. Шушы дөньядан киткәндә дә син үзеңнең теләгең белән китмисең. Теләгән вакытыңда, теләгән хәлеңдә бу дөньядан китмисең. Нигә син яшисең? Нигә син бу дөньяга җибәрелдең? Бу бик мөһим сораулар. Хайваннар бу дөньяга киләләр, шулай ук ризык табарга өйрәнәләр. Кешенең бит тормышы, кешенең бит тормышының мәгънәсе, яшәү мәгънәсе ризык табуда гына түгел. Анда бар олуг мәгънә безнең шушы дөньяга килүебездә. Моңарга бар җавап Коръәни Кәримдә.